Рәхмәт әйттем. Болай эшләрбез инде. Чөнки э, бәлки э, инде 50 елдан чамасы яисә артыкмы кимме шушының гадәткә кергән бит инде йөзүләр безнең. Ул Фәйзуллин ярышлары да түгел, йөзүләр дә ие. Фәйзуллин йөзү түгел, йөзү ансы аерым әйбер ие. Шуңа күрә монда бүген шушы йөзүләр, йөзүләргә бергәлекнең бер үзенә күрә бер чагылышы бүген. Ул бәйрәм төсен алсын иде инде. Моны шушында үткәрүнең үзенең дә бер кызыгы бар дип уйлыйм. Чөнки бик күп җирләрдә булдык бит инде, бик күп районнарда булдык, төрле җылгаларны күрдек. Камаларын, Иделләрен, Бүтәннәрен. Шуңа күрә бүген бу безнең менә махсус рәхмәт Союздан килделәр 5 кеше. Алар менә табын әзерлиләр хәзер. Без башта матур да иттереп бер йөзү дигән нәрсәне җоласын үткәрик инде.